15 февраль герой шагыр Муса Жәлил белән мәшһүр җырчы Илһам Шакиров туган көн. Халкыбызның ике бөек шәхсе атналыгын үткәрү ни өчен мөһим? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Афиятов исәмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, без бүген дә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Гөлзада ханым, беренче сорау сезгә. Менә бу атналыкны үткәрү ихтыяҗы кайчан барлыкка килде? Ни өчен аны үткәрү бик мөһим дип саныйсыз сез? Моннан 15 көннәр чамасы Муса Жәлил һәйкәле яныннан үтеп барам. Теге Кремль янындагы. Анда теге безнең 10 батырның башлары гильотинада киселгән батырның бюстлары куелган бит инде. Шулар янында торам, укыйм, буларның фамилияларын әйтәм, туктале, тагын бер кат языйм әле. Язам, шул вакытта яныбыздан кешеләр үтеп бара. Сорыйм, сез беләсезме бу кешеләрне? Менә бу кешеләр кемнәр? Татар да булды, анда башка милләт кешеләр дә булды, ләкин берсенең дә кемнәр икәнен әйтә алмадылар. Муса Жәлилне беләләр, ә менә бу кешеләрне, башларын гильотинда үзгән кешеләрне берсен дә белмиләр, Жәлилчеләрне. Шуннан соң утырып шунда җыладым. Чөнки шушыны белмә инде бүгенге көндә. Балалар да булды, укучылар да булды, яшь студентлар да булды. Шуннан соң мен әйтәм, туктале, дустыма таныш белгән кешеләргә шалтыратам һәм менә Җәлил әфәндегә чыктым, Хәлил әфәндегә чыктым. Мен әйтәм, нәрсә соң бу? Яшьләр белмиләр, балалар белмиләр. Нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә булса да эшләргә кирәк безгә. Шуннан соң ул әйтә, 15 көнне Муса Жәлилнеке дә, Илһам Шакировның да туган көне. Менә әйдәгез ди. Ул теге Җиһангирлар инициатив группасын төркеменең җитәкчесе Хәлил Гайнетдинов һәм ул шушындый тәкъдим белән чыкты. Әйдәгез ди, шушы көнне үткәрик без, бер акция ясыйк, бөтен дөнья күләмендә, бөтен татарлар күләмендә. Һәм менә шуннан соң бу эш башланып китте. Хәлил әфәнде, менә дөрестән дә моңа ихтыяҗ димәк булган һәм Гөлзада ханым әйткәнчә, монда димәк яшьләр яңа буын белән эшләүдә җитеп бетми дигән сүзме бу? Мәктәптә безне инде өйрәтеп килделәр. Шул ук Муса Жәлилнең кем икәнен аңлатып, инде ул канга сеңәргә тиеш кебек. Илһам Шакировны инде ярар яңа буын әле бик бәлки белеп тә бетермидер, әле ул дәреслекләргә дә кергән, аның турында мәгълүмат та бәлки җитәрлек түгелдер. Ни сәбәпле шундый проблема килеп чыга икән? Ничек уйлыйсыз? Шуннан да безнең гомумән илдә сәясәт икенче төрле бит. Хәзер безнең икенче геройлар барлыкка килде. Муса Жәлил халак булганга инде 80 ел вакыт узды дип әйтергә була. Бу чор эчендә инде ничә буын үзгәрде. Советлар Союзы заманында Муса Жәлилнең исеме яңгырап тора иде. Ул безнең патриотизм, геройлык, батырлык, сабырлык символы булып билгеле булганча, аны бит инде сугыштан соң әле күп еллар сатлыктан дип тә жүрделәр инде. Шуннан соң Моабит дәфтәрләре барлыкка килгәч кенә аның исеме күтәрелде, яңгырады, аңа герой исеме бирелде, Ленин премиясе Моабит дәфтәрләренә бирелде. Шуннан соң ул герой булып китте инде. Менә безнең Советлар Татарстанда гына түгел, Советлар Союзында һәм гомумән дөньяда Муса Жәлилнең исеме яңгырый иде. Кызганычка каршы Советлар Союзы беткәч, Россиядә сәясәт үзгәрде. Безнең сугыш каһарманнарына карата караш үзгәрде дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә бүгенге көндә Муса Жәлилнең батырлыгын һәм гомумән сугыш чордагы батырлыклар турында һәм безнең менә Илһам Шакиров турында сөйләргә кирәк яшь поколениягә, яшь буынга. Шуңа күрә бу акцияны бик мөһим дип саныйм мин. Альбина ханым, менә нинди эшләр башкару кирәк икән? Әлбәттә, бер көндә генә һәм бер генә чара үткәреп, бу мәсьәләне хәл итеп булмаячак. Монда комплекслы килергә кирәк, системалы һәм сезнең үзара менә җыелышып шул фикер алышуларыгыз да шул юнәлешкә инде багышланган иде. Менә сезнеңчә, ниндирәк адымнардан башлау кирәк әле иңелек? Әлеге проектны Гөлзада ханым Хәлил әфәнде сөйләп киткәч, мин бик шатландым, шуннан да бик актуаль, кирәкле. Һәм мин үз чиратымда балалар белән эшләгән кеше буларак үзебездән дә башларга булдым. Миңа калса, менә бу хәтер атнасын, ул бер генә көн түгел, ансы бик яхшы атна дәвамында балалар белән, менә балалар бакчаларыннан башлап, мәктәп балалары, студентлар университетларда
шушы атналыкны уздыру, шигырьләр, шигърият кичәләре уздыру, Илһам Шакировның җырларын тыңлау, безнең әдәбият язучыларны чакырып, алар турында сөйләп, менә шулай әлеге атналыкларны уздырырга кирәктер дип уйлыйм, һәм бу чыннан да бер ел белән генә шикләнмәс дигән өметтә каласым килә, без аны ел сайын уздырырга тиешбез. Инде мин әлеге проектны шулай ук Дәүләт Советы дагы Мәгариф һәм мәдәният комитетында да без ул хакта сөйләштек. Һәрбер депутат бик яклап кабул итте һәм менә шушы атналыкта мәктәпләргә, университетларга барып, шулай ук чыгыш ясарга алар әзерләр һәм мин рәхмәтемне белдерәсем килә Гөлзада ханым, Хәлил әфәндегә. Чыннан да менә бу идея бик яхшы, шуңа күрә без бергәләшеп, Мәгариф министрлыгы да, Мәдәният министрлыгы да бергәләшеп, менә шундый онытылмаслык эчтәлекле иттереп әлеге атналыкны уздырырга тиешбез дип уйлыйм. Менә Мәдәният министрлыгы нәрсәләр әзерли, бу хакта безгә Айрат Файзрахманов җиткерде, шул хакта сөйләсен, аннары дәвам иттерербез. Безнең 15 февральдән алып берничә көн дәвамында Муса Җәлил истәлегенә күп кенә чараларыбыз уза, районнарда һәм Казаныбызда. Казанда инде 15 февральдән 1:30-да без Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр салабыз. Сәгать 12-дә Милли музейда безнең маби дәфтәрләрен чыгару тантанасы булачак. Елга бер тапкыр гына була һәм без оригиналь маби дәфтәрләрен күрә алабыз бу чара. Кысаларында язучылар, театр лекләре, композиторлар монда катнаша, яшьләр, талантлы яшьләрбез, мәдәният вәкилләре, киң җәмәгатьчелек бу тантанага килеп, маби дәфтәрләрен күрә ала. Инде шул кысалар, шул шара кысаларында безнең Җәлил шигырьләре дә укылачак, матур гына музыка номерлары яңгырачак. Шул көнне сәгать 2-дә безнең Муса Җәлил фатирында Муса Җәлил премиясе лауреатлары белән очрашу булачак. Сәгать 2-дә ул 17 февральдә беләбез инде 18:30-да безнең Җәлил укулары гала концерты узачак. 18 февральдә Милли музейда безнең Муса Җәлилгә багышланган беренче халыкара музыкаль поэтик фестиваль булачак. Атамасы шагыйрь һәм музыка. Монда инде безнең бөтен Россия һәм халыкара конкурсларның лауреатлары чыгышлары булачак. Күргәнебезчә, чаралар күп һәм вакыйгалар да шактый саулыгына һәм яхшы гына көтелә. Гөлзада ханым, менә шул ук Муса Җәлил премияләре булсын, ул Җәлил укуларымы, чаралар бар бит алар. Ләкин шуңа да карамастан, менә сезнең теорияда һәм сезнең тикшерүләрдә күрсәтә, барыбер бу гына җитми. Һәм бигрәк тә яшьләр белән эшләүдә дип. Менә сез нәрсәләр тәкъдим итәр идегез? Нәкъ шул, бәлки мәктәпләрдә, балалар бакчаларында ук әлеге эшне башлау өчен. Бу атналык дип атала. Шуңа күрә бу атна буе. Әле ул атна буе гына булмас, ел буе дәвам итер дип мин уйлыйм, иншалла. Шуңа күрә без бөтен регионнарга чыктык. Менә конгресс аша бөтен дөнья күләм татарларга чыктык. Аллаһка шөкер, алар да күтәреп алдылар бу идеяны. Алар бу өлкәдә инде эшлиләр иде, булай да һәм менә мин үзем чыккан башка регионнар. Әгәр дә бүгенге көндә пандемия дигән булып инде зур чаралар үткәрә алмасак да, мәктәпләрдә, библиотекаларда, кызыл пычмакларда, фольклор коллективларында, үзе сән-сәнгать коллективларында бергәләшеп тупланып, ниндидер яки онлайн, яки бергә очрашып, шундый чаралар бик күп үткәреләчәк, иншалла. Менә ерак чыгыштан башлап Сибир, анда Урал регионнары, анда Идел буе регионнары, шәһәрләре, андан инде безгә теге чит илләрдән дә чыктылар, безгә үзләре тәкъдим итеп, шундый тәкъдимнәр белән чыктылар. Мәсәлән, Мари Илдан
Мәүлиза исемле ханым, ул бик актив ханым инде, ул әйтә, без кирәк ди Муса Җәлил шишмәләре дигән исемнәр бирергә, һәр авылда шишмәләр булдырырга. Ну, шишмәләр бар инде, исем кушарга Муса Җәлил шишмәләре. Аннан соң мәктәпләрдә, мәсәлән, альбомнар булдырырга, күчеп йөри торган альбомнар. Менә ул менә без мәсәлән башлап җибәрәбез, менә мин үзем бер альбом башлап җибәрәм, һәм аны бирәм мәктәпкә. Менә безнең көнне ачу тантанасы була 2-нче татар гимназиясендә. Камария Зинуровна анда катнашачак иншалла. Менә шунда инде бу нине тапшырачакбыз альбомны. Шушы альбом дәвам итәргә тиеш, күчеп йөрергә. Анда Муса Җәлил турында да, Илһам Шакиров турында да мәгълүматларны балалар үзләре туплап, үзләре шунда теркәп, һәм үзләре ясадылар бу мәктәптә. 2-нче мәктәпкә җибәрәләр. Тагын башка районга җибәрәләр. Районнар, дөнья күләм йөри торган менә шушындый альбом булдырырга, һәм аны ахырдан музейга тапшырырга. Бәлки ул район музеенда, бәлки ул зур музейда, бәлки Казан музеенда. Менә шулай итеп, менә бу эшендә тәкъдимнәр бара. Шундый тәкъдимнәр килә кешеләрдән. Һәм инде менә Ульян, ул безнең бик актив эшли торган район, Рамис безнең Сафин, үзегез беләсез. Ул анда бу атналыкта шуның хәтле чаралар үткәрә. Библиотекада да, ул татар хатын-кызларын, укытучыларын да җыеп, татар тел укытучыларын да җыеп, балаларын да җыеп, Җәлилгә багышланган шигырьләрне укып, Муса Илһам Шакировның җырларын тыңлап. Монда мөмкин беләсезме ничек? Теге зур концертлар гына ясарга димәгән. Монда гаиләләрдә мөмкин. Менә тыңларга без аннан соң әзерләдек шундый Аксу Рөстәм Сәрваров әзерләде. Муса Җәлилнең шигырьләреннән генә торган шундый бер блок әзерләде. Менә Илһам Шакировның исемен мәңгеләштерү буенча нинди эшләр башкарылачак, бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңалаштар телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы. Бүген Илһам Шакиров һәм Муса Җәлил атналыгы турында фикерләр алышабыз. Хәлил әфәнде, менә рекламага киткәнче без инде сөйләшә башлаган идек. Шул ук Муса Җәлил турында, аларның туган яклары турында да бәлки әле әйтергә һәм сөйләргә кирәктер. Туган яклары белән бәйле нидер чаралар үткәрергә. Шул ук Тукай районы Яңа Бүләк авылы, яисә Муса Җәлилнең Оренбург Мустафа авылы белән бәйле. Гөлзада ханым саный башлады менә төрле төбәкләрдә һәм чит илләрдә милләттәшләр эшли дип. Менә бу юнәлештә нәрсәләр эшләргә кирәк сезнеңчә? Birinci şirat tuğan avullarda başlarga kирәк. İlham Şakirovның Яңа Бүләк, Муса Җәлилнең Оренбург өлкәсендә, Мустафина авылында анда музейлар билгеле бар инде. Шул музейларда башлап җибәрү бик кирәк. Һәм мәгариф системасында гомумән Татарстанның беренче чират мәгариф системасында бу чараларны уздыру, мин рәхмәт әйтеп килә безнең мәгариф министрлыгына. Алар аны безнең бу тәкъдимне хупладылар һәм һәрбер мәктәпкә анда фото, видео материаллар, биография мәгълүматларын җибәрделәр. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу дәвамы булыр безнең бу чараның. Һәм алга мин бик ышанып карыйм. Аның нәтиҗәлелеген дә билгеләргә кирәк бит әле. Альбина ханым, менә мәктәпләрдә үткәрү дибез, гаиләләрдән башлау бу эшләрнең ничек сеңдерергә, бары тик үткәрү өчен генә булмасын өчен әлеге чараларны менә нәрсә эшләргә кирәк шул уңайдан? Әлбәттә, монда мәктәпләрнең, балалар бакчаларының җитәкчеләреннән дә тора, укытучылардан да тора. Моңа менә шулай җанны биреп, шундый актив катнашырга кирәк. Үз теләге зур булганда, әлбәттә, балалар да моны яхшы кабул итәчәкләр. Һәм система кирәк, әлбәттә, система булса, атна буенчаннан да бу проект турында сөйләшәләр, бәйрәмнәр, ниләр, очрашулар оештырып торсалар, әлбәттә, бу сеңәчәк һәм моны ел сайын уздырсалар. Миңа калса, менә Камария Зинуровна Рамил Рашидович 2-нче татар гимназиясының җитәкчеләре бик җиңел кабул иттеләр һәм алар менә миңа сөйләп киттеләр. Шул хәтле күп аларның чаралары узачак. Музыка мәктәбе белән берлектә, җыр бәйрәмендә,
шигърият бәйрәмендә. Без мәсәлән үзебезнең балалар бакчаларыннан башлап уздырырга булдык һәм безнең конкурс һәрбер бала Муса Җәлилнең бер кыскача булса да шигырен өйрәнеп яздыра видеога һәм безгә җибәрә һәм инде без аны Instagram аша Бала Сити балалар бакчалары Instagramында җырларым хэштегы белән куячакбыз. Бу инде балаларны да, әти-әниләрне дә шатландырачак, шул ук вакытта атна буе бар халык да менә шушы шигырьләрне тыңлаячак. Бу бик шәп. Анарсын, мәсәлән, Шаян ТВ телевидениесында да бу идеяны бик яхшы Рамиля ханым кабул итте. Анда да балалар белән хәзер шигырьләр яздыралар. Мин дә чыгыш ясадым һәм аны шулай атна буе телевидениедә дә күрсәтәчәкләр. Бу бик мөһим. Һәм форсаттан файдаланып, мин тамашачыларга да әйтеп үтәсем килә. Бүген безнең тапшыруны караучы тамашачыларга. Сез дә һәрберегез катнаша ала бу проектта. Instagramда, интернет шелтәрендә, Facebook'та кая булса да сез җырларым хэштегы белән үз фикерегезне, Муса Җәлилнең шигырен, Илһам Шакиров башкарган җырларны башкарып чыгара аласыз. Бу без дә сезгә рәхмәтле булырбыз. Шул ук вакытта без менә сезнең катнашучыларны барыбызны да берербез һәм инде аннары атналык ахырында без менә шу хэштег белән җырларым хэштег белән чыккан барлык катнашучыларны күреп аңлаячакбыз. Ни хәтле икән безнең күп татар балалар, татар яшьләре әлеге проектта катнашканын белербез. Шуңа күрә хөрмәтле тамашачылар, катнашыгыз, без бик шат булыр идек. Шуннан да моның өчен бүген барлык мөмкинчелекләр дә бар. Инде өйдән чыкмыйча да һәркем димәк үзен әлеге вакыйгаларга инде битараф булмавын күрсәтә аладыр. Айрат Фәйзрахмановтан инде Илһам Шакировка багышланган вакыйгалар турында тыңлап үтик әле. Илһам Шакиров истәлегенә килгәндә 5 февральдә без сәгать 10да аның каберенә барабыз. Анда киң җәмәгатьчелек катнашыр дип көтелә. Быел біз аның хәтеренә багышлап концерт уздырмакчы идек, әмма саклык чаралары булганга күрә зур концерт ясап булмый. Шул вакытта без быел Илһам Шакировның премиясын игълан итәбез. Ул инде елның 2нче яртысында игълан ителәчәк. Илһам Шакиров истәлеге белән бәйле безнең бер кичкенә генә сюрприз булачак. Бер яшьләрчә анимацион фильм күрсәтеләчәк. Аны безнең иң танылган Татарстандагы иң танылган блогер аккаунтында күрә алырсыз. Социаль челтәрләрне күзәтеп барыгыз. Ул безнең анарысын Үч телдә дә бу ролик безнең чыгачак, татар телендә, инглиз телендә һәм рус телендә. Шуңа күрә Илһам Шакиров турында татарстанлылар гына түгел, киң җәмәгатьчелек Россиядә һәм инглиз телле җәмәгатьчелектә. Һәм Илһам Шакиров турында әле мәгълүмат буенча инде шул ук интернетта булсын, ул масса күләм мәгълүмат чараларында да күп кенә сораулар барлыкка килгән иде. Мәсәлән, җыен фондының җитәкчесе Фуат Рафиков Илһам Шакировның фатиры сатыла, әйберләр юкка чыгарга мөмкин дип борчыла. Тапшыруда катнаша алмыйм диде ул безгә. Һәм Илһам Шакировка бәйле кадерле яткәрләр югала дип уфтанам, һәр иртәм шуны уйлаудан башлана диде. Без Илһам Хаҗиевка шалтыратып бу хәлнең ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килүе турында сораштык. Аның сүзләренчә, Кольцодагы менә бу Николаев урамындагы Илһам Шакировның 30 ел яшәгән йорты сатылмый, анда үзебез яшибез һәм яткәрләр турында да борчылу урынсыз диде ул. Орден медальләрен һәм концерт костюмын Милли музейга тапшырдык фортепиано филармониядә. Яңа Бүләк авылында музей ачыла, шунда урын алачак күп истәлекләр ди. Илһам абыйның туганнары белән һәр даим аралашып торабыз. Алабуга музей белән сөйләшүләр алып барабыз, анда да экспонатлар тапшырырга җыенабыз дигән Илһам Шакиров исемен йөртә торган музыка мәктәбенә ноталарын тапшырабыз бу атнада диде безгә Илһам Хаҗиев. Хәлил әфәнде, менә шул уңайдан музей турында да сүзләр бара, менә музейның киләчәге турында ишетәсе Илһам Шакировка багышланган. Сездә ниндирәк фикерләр? Илһам Шакиров бөек безнең легенда. Ул хәзер символ, ул шәхес генә түгел, ул символ, татар халкының символы. Шуңа күрә без символларны күтәрергә кирәк, аларны таптарга берничек тә ярамый. Әлбәттә, Илһам Шакиров торган квартира ул музей була алмый, ул кичкенә ул. Илһам Шакировка багышлап зур музей, заманча эшләнгән, музей законнары буенча эшләнгән олы бер
музей булырга тиеш. Һәм анда әлбәттә шул квартирада кешеләр яшәгәндә анда Илһам Шакировның әйберләрен саклап нитү турында ул дөрес тә түгел, алай сорауны кую. Аны чыннан да шундый махсус музейга җыеп барлап, анда музей эшмәкәрләре үзләре менә фәнни эшне алып барырга тиешләр. Һәм ул мирасны җыярга, тупларга һәм безгә җәмәгатьчелеккә менә җиткерергә тиешләр. Шуңа күрә минем фикерем шундый, олы бер зур музей Казанда булырга тиеш. Һәм әле эшләр башкарылачак. Гөлзада ханым, менә сез инде иҗат ягыннан бәлки әйтерсез. Әгәр дә без киләсе буын, балаларыбыз, оныкларыбыз аның турында белсен дип уйласак һәм теләсәк моны, без инде нәкъ менә аның иҗатын да ничектер мәңгеләштерү буенча шалып барырга тиештер. Музей булмый торып, аны туплап булмый. Ул әлбәттә халык җырлаячак, халык балалар өйрәнәчәк. Әмма ләкин музей ул безнең үзәктә булырга тиеш. Казанның үзәгендә. Менә Галиәскәр Камал театры шикелле Кабан күле буенда ул зур бер сәнгать әһрәме булырга тиеш. Анда бөтен бүлекләр, аның җыры буенча да, анда зал булырга тиеш. Һәм ул гел яңгырап торырга, читтән килгән татарлар иң беренче чиратта шунда барырга тиешләр. Менә мин шушы көннәрдә генә Муса Җәлил музейында булдым. Ул әлбәттә кичкенә генә, бит әнә шуның янында гына Горькийга багышланган, Шаляпинга багышланган зур дворец шундый. Мин җыладым инде, анда кергәч җыладым. Әлбәттә ул аның яшәгән йорты, ул безгә бик кадерле. Әмма ләкин бәлки аларның икесен берләштереп кирәктер. Менә шушындай ике зур шәхсебезне зур музей төзергә, зур дворец шикелле. Анда бөтенесе яңгырап торсын. Менә шуңа күрә җәмәгать бака әле буларның теге Илһам Шакировның әле изе суынмаган. Хәзер кирәк моны. Безнең архитекторларыбыз бар. Матур итеп ясасыннар, бәлки түгәрәктер. Ул безнең милләтне күтәрер өчен кирәк бит. Ул бит Илһам Шакиров инде хәзер ул юк. Муса Җәлил дә инде юк. Аларга бер нәрсә кирәкми. Аларга дуа гына кирәк бездән. Менә Муса Җәлил һәм Илһам Шакиров атналыгының милли әһәмиятен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы булып тора? Таяну нуктасы ул без һәммәбез дә хәрәкәт итәргә тиеш. Шул вакытта милләт яшәячәк. Телебез дә, динебез дә, милләтебез дә яшәячәк. Әгәр яшәсен дисәк, без үзебезнең шәхесләребезне кадерен белергә тиеш. Һәм аларны онытмаска тиеш. Аның өчен без хәрәкәт итәргә тиеш, эшләргә тиеш. Һәр кайсыбыз, һәр җирдә, мәктәптә булмасын, югары уку йортлары булмасын, гаиләләрдә булмасын, без алар турында сөйләргә һәм әсәрләрен яңгыратырга тиеш. Аларның рухына дуа булып ирешсен. Алар безгә рәнҗеп ятмасыннар. Алар нәрсә өчен башларын салдылар соң? Башларын кистерделәр. Ватан яшәсен өчен, ватан булсын өчен. Кай вакытта әйтәләр, ватан нәрсә соң? Шундый сөйләшүләр бара соңгы вакытларда. Ничек инде туган ил, ватан. Ватан булмаса без юк. Безне таптылар да, изәләр дә китәләр. Алар бит башларын салдылар, башларын кистерделәр. Шуңа күрә без шул турыда сөйләргә тиеш балаларыбызга. Бик дөрес сүзләр. Альбина, синең фикерең шуннан да менә монда милли әһәмиятне билгеләргә кирәктер инде. Мин дә бик килешәм. Әлбәттә, Муса Җәлил, бөек шәхес, Илһам Шакиров. Мин үзем татар гимназиясын тәмамладым. Безгә чыннан да менә еш без шундый бөек шәхесләр турында әдәбият дәресләрендә гел сөйләшеп бардык. Һәм ул сеңә. Мин моңа ышанам. Шуңа күрә Гөлзада ханым да бик дөрес сүз әйтте. Барысы да үзебездән тора. Әйдәгез без әниләр буларак балаларыбызга сөйлик, аңлатыйк, укыйк, менә шушы чараларда катнашыйк, музейларга барыйк, фильмнар карыйк. Һәм инде барысы да бездән торгач, мөмкин кадәр менә шушы проектта катнашып, үзебезнең изебезне калдырыйк, рәхмәтебезне шушы бөек шәхесләргә белдерик. Бик зур рәхмәт сезгә һәм тапшыруны Муса Җәлил шигыре белән төгәлләсәк яхшы булыр иде. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым балаш балтасына башны тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып.
Татар халкында горурланырлык шәхесләребез күп, аларны онытмыйча, тарихны киләсе буыннарга да җиткерә алсак дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.